Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Исегезгә төшерәм, без игелекле икелләр тулы 2022 елда үзләренең юбилейларын билгеләп үткән мөхтәрәм шәхесләр хакында сөйләшәбез. Һәм бүген яшәешебезгә елда яңа бер сулыш биргән ямьле язларга керәбез. Нәкъ менә шулайрак башлаган идек без үткән тапшыруны. Бүген исә сүзебез язның майы һәм май аеның тагы бер күркәм юбилейлары хакында. 2022 елның майында гомер бәйрәмендәге түгәрәк датаны билгеләп үткән юбиляр Фәрит Бикчәнтаев язгы айның үз икелесе булган 21 числосында, моңа өстәбәле икелене үз өчен алган 1962 елда дөньяга килгән. 2010 елда аңа Россия Федерациясенең атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелгән. Икелесе һәм ике берлесе булган 2011 елдан ул Татарстан Республикасының театр эшлеклеләре союзы рәисе. Алай гына да түгел. Әлеге хөрмәтле вазифаны ул искә алган елның 2 аеннан, февральдән башлап башкара. 29-сы булган 1991 елда Фәрит Бикчәнтаев күпләребезгә ГИТИС буларак таныш институтның режиссерлар әзерләү факультетын тәмамлый. Һәм опять-таки ике икелесе булган 2002 елдан башлап, менә инде 20 ел дәвамында данлыклы Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт театрының баш режиссеры вазифаларын уңышлы гына башкарып килә. Шул ук 2002 елдан бирле талант иясе Казан дәүләт мәдәният институтында, хәзер инде икенчерәк йөртелә әлеге уку йорты университет, үзегез беләсез дуслар, ул актерлар әзерләү кафедрасы белән җитәкчелек итә. Алай гына да түгел. Үз икелесе һәм ике берлесе булган 2011 елдан ул инде гади мөгаллим генә түгел, профессор бу өлкәдә. Гаиләсендә юбилярны һәр кичен ике якын кешесе, хатыны сүз уңаеннан Люция Камитова Галиаскар Камал исемендәге театрының артисткасы икәнен исегезгә төшереп үтәм һәм яраткан улы каршы алалар. Юбилярның янәшәсендә шулай ук ике гүзәл зат, ике талантлы артистка булганлыгын да ассызлыктап үтәсе килә. Фәрит Бикчәнтаевның хатыны гына түгел, күпләрегез әйтмәсәм дә беләм, дуслар, әнисе дә танылган, халкыбыз яраткан сәнгать әһле. Россиянең атказанган һәм Татарстанның халык артисты. Харшак мөләем Найла ханым Гәрәева. Һәм күркәм юбиляр белән бәйле тагы ике тирән нечкә күзәтү. Фәрит Бикчәнтаев бүгенге көнгә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт театры тирәсендә ул җитәкчелек итә башлау белән барлыкка килгән театрны татарлаштырудан читкә талпынып, артык европалаштыра дип сүз куертышлар арасында үзенең уңышлы эшчәнлеге, нәтиҗәле хезмәте белән бер төрле нокта куючы талант иясе. Һәм инде язмыш кушу буенча театрның башкалабызның Татарстан урамында урнашкан Илаһи бинасыннан яңа урынга, башка бинага күчү мәсьәләләре хәл ителгәндә, данлыклы театр күңелләребезгә якын артистлар белән иҗади җитәкчелек итүче кеше буларак та беләбез без бүген юбилярны. Мин юбиляр көн саен аяк атлаган бинага тапшырубызның концепциясеннән чыгып, икенче бераз үзгә караш белдергән булдым. Һәм тамашачылар игътибарына Фәрит Бикчәнтаев режиссер буларак җитәкчелек иткән театрның беренче тапкыр ишекләрен ачкан мәлләрне күзәтергә мөмкинлек биргән тарихи уникаль видео кадрларын тәкъдим итәбез.
Игелекле икелләр тулы 2022 елның юбилейлы календарына күз атып, мавыктыргыч сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм бергәләп елның 2дән 1-ен тамамлаучы җылы июньгә керәбез. Июнь аның беренче көне, онытмаган булсагыз нәниләребезне, гаиләле бар кешегә диярлек үзләрен бәхетле, кирәкле хис итәргә ярдәм итүче, киләчәгебез чаткыларын хөрмәтләү, зурлау бәйрәме ул. Бөтен дөнья балаларны яклау көне буларак истәлекле. Минем исә хәзер тамашачылар игътибарын күбесенчә яраткан балаларыбызга кагылышлы кулланылган матур терминга таянып, башка бер нәни генә юбилейга нөлтәсем килә. Моннан нәкъ менә 30 ел элек, күрәсез, бу алай ук озак вакыт түгел, 2-9 булган 1992 елның 19-21 июнь көннәрендә милләттәшләребезне берләштереп татарның башкаласында беренче бөтен дөнья татар конгрессы узганлыгын исегезгә төшерәсе килә. Һәм шунысы куанычлы, бүгенгә тикле әлеге оешма гөрләп тора, формальләшмичә матур итеп эшләп килә. Шул вакыттан башлап инде күп тапкырлар милләттәшләребез татарның башкаласында бу бәйгегә җыела. Анда катнашучылар башкарган эшләренә бергәләшеп нәтиҗәләр ясыйлар, үткәннәр һәм киләчәк хакында уйланалар. Грандиоз, матур планнар коралар. 2 июль көнне игътибар нәкъ менә без эзләгән икесендә күркәм тел галиме, филолог, профессор, күпләргә татар исемнәрен ни сөйли китабы аркылы таныш Гомәр Фәиз улы Саттаров дөньяга килгән. Һәм исән булса, быел аның 90 яшьлек юбилее һичшиксез зурлап билгеләп үтелер иде башкалабызда. Сугышларда дан казанган, сәхнәләрдә ат казанган, хезмәт сөеп шан казанган. Ул Казанның хәзер мин аяк атлаган нәкъ менә шушы тирәләрендә. Совет майданыннан якында гына урнашкан йорттагы фатирда яши иде. Хәзер күз алдына китергез әле, дуслар. Үзенең татар исемнәрен ни сөйли дигән сорауына кайбер җавапларны ул нәкъ менә шушы юлларда, өйдән эшкә һәм эштән өйгә кайткан чакларда тапкан булса кирәк. Әйдәгез биредә без аның китабына күз атыйк әле. Нәрсәләр язып калдырды икән үзе хакында, үзе язган китабында Гомәр Саттар ул 50. Монда күрәм гел игелекле икелеләр тулы аңлатмалар, дуслар. Гомәр, гомер яки яшәү дигәнне аңлата диелгән. Димәк, ике якынча бер тирәдәрәк торган мәгънә күрсәтелә биредә. Гомәр икенче хәлифә исеме диелгән. Опять-таки икеле, дуслар. Русчасы Гумер яки Гумар дип язып калдырган ул инде. Һәм тагы ике вариант. Телевизор караучы тамашачы дуслар. Моңа өстәп Гомәр исеме ир бала озын гомерле булсын дигән теләктән чыгып, кушыла диелгән әлеге исемнәр китабында. Менә шулай. Бу елның июлендә нәкъ менә әтисенең юбилеена махсус диярсең, Гомәр Саттаровның улы архитектор Айвар Гомәр улы Саттаров Казанда төзеләчәк яңа мәчет проекты белән махсус конкурста җиңүче булды. Әтисе сүзләр белән бизәсә безнең яшәешне, улы әнә күркәм биналар белән ямьләндерә татарның башкаласын. Әфәрин диясе генә кала. Гомәр Фәиз улы Саттаров әлеге җыр телле, ашык йөзле, күңелле, мәзәк яратучы кеше белән шәхсән мин якыннан танышым. Һәм һәр сүземне зур нокта куеп исбатлый алам. Мин генә түгел, чын мәгънәсендә легендар шәхес, фидакар хезмәт иясе буларак искә алалар аны бүген. Хезмәттәшләре дә ул башкарган эшләр белән кызыксынучы һәм татар филологиясенә катышы, кагылышы булган бик күпләр. Балаларыгызга исем сайлаганда хәзер инде сез дә, тамашачы дуслар, татар исемнәре ни сөйли сорауына җавапларны кем язып калдырганын онытмагыз. Язучы тел белгеченең үзенең дә исемен рәхмәт җиткереп искә алыгыз. Ярыймы? Июльнең башында яңа гына искә алган танылган филолог күркәм мөгаллим дөньяга килсә, ай ахырында икенче. Төгәлрәк итеп әйтсәк, июльнең 28-дә республикабызда гына түгел, бар тирәгендә билгеле булган һөнәр мөгаллим, педагогика фәннәре докторы, профессор Әнвәр Нуриәхмәт улы Хаҗи Әхмәтов туган бу якты дөньяга.
һәм ул быел зурлап үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Ике күркәм егетне атап үткәнбез икән, ике булган гүзәл кызны да искалык бүгенге тапшыруда. Моннан нәкъ менә 110 ел элек очучы Советлар Союзы герое Мәгъүбә Хөсәен кызы Сыртланова дөньяга килгән. Аның туган көне һәр елның 15 июлендә билгеләп үтелә. Июль айы шулай ук безгә заманында һаваларга түгел, сәхнәләрдә очынып торган күркәм җырчы Зифа Җәмил кызы Басырованы бүләк иткән. Быел аңарга 111 яшь тулган булыр иде. Юбилей булмаса да, безнең бүгенге тапшырудагы икелеләр янына өчлесе дә 1+1 һәм тагы +1 диюем, нәтиҗәдә 5-ле биреп яхшы гына урнаша монда. Әлеге күптәнге язманы караганда, гадилектә дә зауыклылык бик тә матур чагылыш таба ала икән дип, сәхнәләргә чын-чынлап талантлылар менгәндә дигән фикер китмәде башымда. Бәлкем сез дә моның белән килешерсез, хөрмәтле тамашачы. Республикабызда 30 августны бәйрәм көне итеп билгеләп үтү инде гадәтиха. Бәйрәмнән соң да бәйрәм була ала икән дуслар. Менә мәсәлән, быелның 31 августында Казаныбызда Элемтә техникумы ачылуга 90 ел булган. Нәкъ менә без бүген эзләгән икелегә килеп чыгабыз да монда. Ике бәйрәм подряд дуслар. Киләчәктә дә бар булган элемтәләребез, ышанычларыбызны акласыннар дуслар. Бер-берегезгә бары тик яхшы элемтә мөнәсәбәттә булырга язсын һәммәгезгә. Телефоннардан сөйләшкәндә дә, якыннан куллар кысышып, кочаклашып, аралашканда да. Алло, кем әле бу? Телефоннар шалтырыйлар, сине һаман юк. Айлар үтә, еллар үтә, күңелеңдә мин юк. Чиркәмә түземә, сөясеңме син? Синең кара күзләреңә гашыйк булдым мин. Чиркәмә түземә, сөясеңме син? Синең кара күзләреңә гашыйк булдым мин. Әлеге җырны тыңлаган арада дөньядагы сәяси хәлләр белән бәйле башка фикерләр кирип тулды минем башыма. Һәм ни өчендер "Прощай, iPhone, сау бул" диясе килеп китте. Саубулаштым мин. Шул ук мәлдә капма-каршы башка адымны ясар өчен исәнләшергә дидем. Кем белән дисезме? Бик тә күркәм тагы бер юбилей белән. Узып барышы елның 3 сентябрендә күркәм милләттәшебез, Россия күләмендә зак еллар фидакар хезмәт куйган сәясәтче, Россия Федерациясенең Дәүләт Думасы депутаты Илдар Ирек улы Гыйлметдинов 60 яшьлек юбилей булды. Инде юбилейның игелекле икелләр белән бәйле безнең күзәтүләргә килгәндә ул дөньяга үз икелесе булган 1962 елда туган. Илдар Гыйлметдиновның биографиясында ни белән шөгыльләнә графасында башкарган эшләре кызык нәкъ менә ике сүз белән күрсәтелгән әнә. Сәясәтче һәм депутат диелгән монда. Юбилейның башка игелекле икелләренә килгәндә, мәктәптә укыганда төгәл фәннәрне математика белән физиканы үз иткән. Шуңа да булса кирәк, тормышын булган егет педагогик белән бәйләргә тели киләчәктә. Игътибар белән карасаң, башка игелекле икелләрен дә күрергә була аның хезмәт юлында. Россия күләмендә билгеле юбилейр депутат бүгенге көндә Дәүләт Думасында ике юнәлештә җаваплы эш тота: спорт һәм мәгариф өлкәләрендә. Соңгы вакытта милләттәшебез Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре комитетында җитәкче рольләрдә хезмәт куя һәм шулай ук сайлау комиссиясе белән дә җитәкчелек итә. Илдар Ирекович ике мактаулы исем иясе. Россия Федерациясенең атказанган яшьләр сәясәте
хезмәткәре һәм Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре. Һәм ниһаять юбилярны киң кырлы чын кеше итеп тасвирлаучы тагы ике мисал дуслар. Яшәешебезгә һич көтмәгәндә кара болытлардай килеп кергән пандемия заманында. Коронавирус һөҗүм иткән 2020 елда депутат әфәнде Казанның 2 хастаханәсенә 2 ИВЛ аппараты бүләк итә. Әнә шундый игелекле кешебезнең юк. Икенче күзәтүем караңгы пандемияны калдырып торып, юбилар белән бәйле якты, иҗади якларны күрсәтергә мөмкинлек бирә. Илдар әфәнде парламентарий буларак зур трибунлардан җитди темаларга еш чыгыш ясый. Без моны телевизорлардан күрәбез. Ә менә үзебезчә татарча җырлаганы юк диярдек. Бу юкны да юк итәбез без хәзер. Игътибар экраннарга. Әлеге җыр 1 ел элек, үз икелләре булган 2021 елда депутат әфәнде караоке бәйгесендә катнашкан мәлләрдә видео тасмага төшереп алынган. Телевизор караучы тамашачылар күңеленә дә ул хуш килгәндер дигән теләктә калабыз. Ә юбилар булган Илдар әфәндегә исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшендә дә, шәхси тормышында да уңышлар теләп калыйк. Ә ул узак еллар хезмәт куйган дәүләт думасыннан һәрвакыт гадел, урынлы, аңлаешлы һәм бары тик халкыбыз мәнфәгатьләреннән чыгып башкарылган законнар көтә. Ә хәзер әйдәгез гомер көзен искә төшерүче кызларның сентябрьннан октябрьна күчү. Һәм алтын кызларда үзләренең юбилейларын билгә беткән күркәм шәхесләрне искә алыйк. 15 октябрь көнне ут күршебез Башкортстанның Уфа шәһәрендә күрнекле дәүләт эшлеклесе, бүгенге көндә Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе, моңарча республикабызда төрледән-төрле җитди дәүләт вазифаларын башкарган, илебез мәдәният өлкәсендә дә күпләргә таныш кеше Зилә Рахимян кызы Вәлиева дөньяга килгән. Узып баручы елның октябрендә әлеге хөрмәтле, ягымлы, тырыш һәм булдыклы ханым мөхтәрәм юбиляр 70 яшен каршы алды. Икенләргә килгәндә Зилә Рахимянны үз икелесе булган 1952 елда дөньяга килгән. Башка биографик нишкәлекләрен төшереп калдырып, икелеләр белән бәйлеләрен генә искә алып сүз йөртсәк, ул нәкъ менә 2 ел 1980 елдан алып 1982 елга тикле Кичке Казан газетында корреспондент, тагы 2 ел 1990 елдан алып 92 елга тикле Татарстан хәбәрләре газетасының сәясәт бүлеге редакторы буларак хезмәт куя. Хезмәт юлында ул тагы бик тә дәрәҗәле оешмаларда 2 тапкыр урын басар булып тора. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисенең һәм республикабызның премьер-министры урынбасары буларак та хайран күп һәм игелекле матур эшләр башкарган кеше ул. Мөхтәрәм тапшыру герое. Минем игътибарлы күзәтүләр юбиляр кайчандыр 2 төр министр вазифаларын башкарганлыгын ачыклау мөмкинлеген дә бирделәр. 1999-2001 елларда масса күләм басма мәгълүмат чаралары, телевидение һәм радиолар өчен җаваплы түрә, ә 2005-2011 елларда Татарстан Республикасының мәдәният министры буларак таныш күркәм ханым Татарстанларга. Ә менә җырчы буларак үзен азлар гына белә булса кирәк. Игътибарыгызга Зилә Вәлиева башкаруында матур җыр тәкъдим итәбез. Юбиляр белән бергәләп, нибары 2 минут моңланып алыйк әле әйдәгез. Акты ташып, акты ярсып кар сулары, шулдыр инде язның ташып яр сулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр, акты елап икәү бергә салган эзләр. Син гомер агышларым, син минем сагышларым.
Матур җырдан ләззәт алып, 2022 елның күркәм юбилере хакындагы сөйләшүне игелекле икелләргә бәйләп дәвам итәбез. Бер генә түгел, ике икелесе булган 2012 елда аны тагы бер җаваплы һәм дәрәҗәле эшкә Казан Кремле дәүләт музее директоры итеп билгеләнә. Ә соңрак шулай ук үз эшенә ике икелен алган 2020 елда хөрмәтле һәм булдыклы ханым республикабызның җәмәгать палатасы рәисе булырга лайыклы дип табыла. Моңа өстәп Зилә Рәхимҗановны бүгенге көнгә төрледән-төрле берничә җәмәгать оешмаларын оештыручы булып тора. Һәм шулай ук республикабызда күркәм эшләре белән күпләребезгә таныш Татарстан хатын-кызлары җәмәгать оешмасын да җитәкли ул. Нәкъ менә аның тырышлыгы нәтиҗәсендә күп кенә дөнья күләм популяр иҗат әһелләре, сәясәтчеләр һәм башка танылган шәхесләр Татарстанда булып, безне үз уңышлары белән таныштырып киттеләр. Ә үз икелесе булган 2016 елда Казанлылар һәм башкалабыз кунаклары күркәм байлар, легендар Юсуповлар гаиләсендәге хатын-кызларны гүзәл күрсәткән, кайчандыр заваклы ханымнар күңел җылысын биреп, үз куллары белән булдырган матур кичке күлмәккә хәтле күрә алдылар. Инде кулаклардан тартып икелләр эзли бу егет дип гаепләмәсәләр үземне тамашачы дуслар, тагы берничә кызыклы мәгълүмат үзегезгә. Тыңгысыз эзләнүләр нәтиҗәсендә без тагы бер кызыклы мәгълүматкә юлыктык. Зилә Валиева хакында инде күптән язылган, әмма бүгенгә тикле нәшер ителмәгән, исемнәре ике сүздән торган китапка «Мои 20. Записки чиновницы» тәрҗемәдә «Минем 20» хатын-кыз хакимият вәкиленең язмалары дигән героебызга багышланган әлеге күләмле, кызыклы биографик әсәр үз икелеләре булган 2012 елда ук язылган булган. Кайчанда булса хөрмәтле игеделәр, каләмдәшләре белән бергәләп аны укучылар хузурына җиткерер дигән ышанычта калабыз. Әйе, бик күпләр көтеп кала үзегездән бәхетле юбиләр үзегез хакында язылган китапны. Кстати, тамашачы дуслар, тапшыру героеның исеме Зиләдә, аның фамилиясендәге Валисе дә ике җиктән торалар. Зилә Рәхимҗановның ике Дилә һәм Зәлия исемнәрен йөрткән кыз туганнары бар. Ә тагы икелләрне искә тотып сүз йөртсәк, бүгенге көндә янәшәсендә озак еллар бергә бәхетле дөнья кичергән ире, күпләребезгә таныш булган журналист Римзил әфәнде, улы, килене һәм ике яраткан оныгы да бар. Ә бәйрәмнәрдә бар туганнары бергә җыелган чакларда, алар нәкъ менә шул без эзләгән икелене үз эченә алган 20 кеше тирәсе булалар икән. Матур табыннар алдында, өстәл артында. Зилә ханымны да әле күптән түгел генә үткән юбилее белән котлыйбыз һәм олуг гомер бәйрәме уңаеннан юбилярның үзенә дә охшарлык, телевизор караучы тамашачыларның күңелләренә дә хуш килерлек матур видео бүләк юллыйбыз. Гади генә түгел, ә күркәм героебызны тылсымлы телевидение ярдәмендә яшәртергә мөмкинлек биргән. Игътибарыгызга моннан 20 ел элек 8 март бәйрәме алдыннан алынган интервьюдан нибары 2 минутлык фрагмент тәкъдим итәбез. Әңгәмәдәш күрегез бүгенге күркәм юбиляр ханым. Ул вакытта Татарстан дәүләт советы рәисенең урынбасары, республикабыздагы җитди көчле профессиональ позицияләрне яулый алган санаулы хатын-кызларыбызның берсе. Бүген хатын-кызларның сәясәте саннан тормый. Аларның сәләтләреннән күбрәк тора. Зилә ханым, менә сезнеңчә сәясәт белән шөгыльләнүче хатын-кызларның гаиләгә вакытлары каламы? Әлбәттә. Сәясәтче булсаны, тегүче булсаны, ул бит эш вакыты. Гаилә вакыты ул үзенә. Исәнлек, саулык, шәхси тормышында да, бүгенге көндә башкарган җитди эшендә дә бары тик уңышлар юлдаш булсын һәм бәхетле яшәеш насыйп итсен күркәм юбилярга. Шушы урында, хөрмәтле тамашачылар, мин дә хәзергә сезнең белән саубуллашып торам. 2022 елның күркәм юбилярлары белән очрашуның дәвамы Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышларында көтә. Һәм беләсез нәрсә, дуслар?
Мондый җырлы-моңлы, җылы сезнең белән безнең очрашуларны башкалабыз үзе дә зарыгып китә. Бүген моны испатларга күп кирәкми. Тылсым тулы экраннарга күз атуда 20 секунд вакыт җитә. Онытмагыз, Казаныбыз һәммәбезне сагынып тора. Икеләнми ышаныгыз, үз итә. Ә хәзергә пока-пока. Яңа геройлар белән бик тиздән очрашканга кадәр.